Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Батырлар ашыкланды. Узган елларда Акбарс көрәш сараенда Муса Җәлил истәлегенә багышланган көрәш турниры узды. Татарстаннан 366 көрәшче бил алышты. Матур көрәш алымнарын хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Мәйданда батыр егетләр, келләмдә көрәш кызар. Билләрдә уйный сөлгеләр, тормыш көрәштән тора. Көч біләктә, дәрт йөрәктә, батырлар сынатмый. Татарстанның иң көчле егетләре Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесенә чирашты. 46 команда, 366 көрәшче. Герой шагыйрь истәлегенә багышланган ул көрәш ниндидер иң дәрәҗәле һәм bütün көрәшченең чын барлыгы белән ачып бирә торган шундый бер бәйге кебек кабул ителгән иде. Менә ул традиция дәвам итә. Бөтен вакытта 59 ел дәвамында. Менә киләсе елга Ходай насыйп итсә юбилей елы була. Гомумән һәркем, хәтта аның кубогында җиңүче команда бик кадерле бүләк итеп саклыйлар. Кем ничә мәртәбә ирешкән кубокны үзенә, кем ничә мәртәбә кемнән кемгә күчкән, аның хәтта шу тарихын матур итеп истәлек дип саклый торган безнең бик күп командалар, районнарыбыз бар. Һәм менә безнең бәхеткә каршы Ватаным Татарстан газетасы бу миссияне бик зур җаваплылык белән һәр елны шулай менә традиция итеп дәвам итә. Ачылыш тантанасында Җәлилнең мәңге үлмәс исемен зур ихтирам белән искә алдылар. 1964 елда республикадагы иң абруйлы социалистик Татарстан газетасы үзе үткәрә торган милли көрәш турнирын Муса Җәлил исеме белән атый. Дөньяга танылган көрәшче исеменең татар көрәше турнирына бирелүе аның дәрәҗәсен, әһәмиятен бермә-бер күтәрә. Бик күпләр әйтә, Ватаным Татарстан, социалистик Татарстан газетасы битләрендә батыр буларак фотография басылып чыгу, ул инде бик зур абруй булган көрәшчегә. Менә без бүген әлеге тарихи материалларны барлыйбыз, фотографияләрне барлыйбыз, моннан көрәшнең тарихын барлыйбыз. Һәм киләсе елга без ниндидер матур альманах сыйфатында әлеге шундый китап та чыгарыбыз дигән өметебез бар, ниятебез бар. Һәм киләсе елга көрәшне тагын да масштаблырак иттереп уздыру турында уйлыйбыз. Муса Җәлил турнирында бер тапкыр чемпион калу да зур мәртәбә санала. Ә мондый уңышка берничә тапкыр ирешүчеләр исә милли герой дәрәҗәсендә йөрергә хокуклы. Татарстан спорт министрының беренче урынбасары Халил Шәйхетдинов 1991 елда үзе дә шушы турнирда чемпион исеменә лаек була. Ул вакытта хәзерге чорда да бу бәйгедә көрәшчеләр арасында көрәш бик кискен бара. Залга килеп кергән шундый рух сизелеп тора. 46 команда, 570 көрәшче, бер генә спорт төрендә дә шуннан кадәр көчле рух сизелеп тормый. Чөнки менә һәрбер районнарның батырлары монда райондан яклап, үзенең дан яклап куәтләнеп көрәшәләр. Мин шуннан шушындый көрәшебез булганда, республикабызның спортыбызның киләчәге якты матур дип. Кызу көрәш 2 көн рәттән барды. 3 күләмдә барган бил алышуларны хөкемдарлар һәм җанатарлар дулкынланып күзәтте. Җиңүчеләрне ачыклап бирү авыр, чөнки конкуренция бик көчле, тигез көрәшләр бик күп. Бүтән кешенең җиңәсе килә. Көрәш шундый әйбер бит инде. Анда безнең менә 10 төрле үлчәүдә үткәрелә. Монда уңган кешебезнең бүтән әйбердән канәгать булып кайтып китә. Калган торган кеше ниндидер дәрәҗәдә ул үзендә бер канәгатьсезлек хисе кала. Бу безнең табигый әйбер. Ул электә шулай булган, киләчәктә дә шулай булыр. Ә булай көрәш дәвамында бик төрле, бик матур мавыктыргыч көрәш алымнары да күрсәттеләр. Кайбер җегетләр инде җиңү шатлыгыннан анда келәмдә дә биеп алдылар, теге сальто дип әйтәләр бит, анда әйберләр дә аттылар. Кайберләр инде күз яшьләре дә килде. Шуңа бер сүз белән әйткәндә бик көчле көрәш барды, бик кискен көрәш барды һәм иң мөһиме бик гадел көрәш барды. Мәйданда батыр егетләр, келләмдә көрәш кызар. Билләрдә уйный сөлгеләр, тормыш көрәштән тора. Иң әйбәт чувсларның берсе инде миңа җиңеллек. Сүзләрне табып булмый инде хәзерге вакытта. 3 елны 3-тә, теге елны 2-дә, бу ел 1-дә алхамдулилlah. Шул ипләп кенә күтәреләбез. Бик көтелгән җиңү. Муса Җәлилне узган ел алдым. Бу елда теге аласы килде. Яшь барга чыгар теге көрәштән туктарга вакыт җитә инде.
30 yaşta lегкий вес жеңіл өлшеуде күрешу ауырақ. Яш жігітлер тиз. Аларны жеңіп шыққанға бик шатмын. Бұл юлы дұрысын айтканда жеребе келмеді дейсің бола. Чөнки бүтін өбіз бір сеткада Раил Нургалиев, Муса Галямов, Лениз Абдуллин, Валерий Рафиков бүтін өбіз бір сеткаға іліктік. Шоңа күрі финалға хәлі барып жету ауыр болды. Һәр үлчәү авырлыгында беренче урын алучы батырга 50 мең, икенче урынга 40, өченчегә 30 мең акчалата бүләк тапшырылды. Ә инде командалар арасында беренчелекне быел әлмәтлеләр алды. Айзилә Батырханова, Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.